Безнең вообще бәхетле профессия артистларның һәм режиссерларның үз теләгән әйбереңне эшләп, шулай очрашып, бергә вакытны үткәрү. Демәк, сез күңелегездә мин бәхетле кеше дигән уй белән, фикер белән яшисез. Әйе, әйе. Айдар, таныштырыгыз әле үзегез белән. Сез каян театр дөньясына ничек килеп кирдегез, ничек эләктегез? Мин үзем Шаллы егете, Шаллыда туып үстем. Әнием пешекче, әтием гел токарь булып эшләде. Вот. Абыем бар иде, 4 яшькә олырак инде. Һәм инде менә ничектер 3нче класста, юк, 1нче класста, хәзер хәтерлим. Ул шигырьне хәтерлим хәтта. Җәүдәт Дәрзамановның «Солдат булдым» дигән шигырен укыдым мәктәптә. Әтиемнең формаларын киеп, автомат элеп, вот, и шул шигырь конкурсында 1нче урын алдым. Аннары 3нче класста Шаллы театр мәктәбе бар балалар өчен. Ул инде модели буенча, укыту модели буенча, ул нәкъ театр училище яки ГИТИС театральный вуз моделендә ясалган. Шунда кирдем, 6 ел шунда укыдым. 6 елдан соң диплом алдым, тагын 1 елга калырга сорадылар, тагын актерга укыдыгыз. Әйе, актерлыкка укыдым. Менә шулай театр дөньясына кирип киттем, һәм инде Шаллы татар драма театрына спектакльләргә йөреп, шулай театр дөньясына гашыйк булдым. Айдар нинди китаплар укып, нинди спектакльләр карап үсте? Үсүемне үскәндә иң гашыйк булган спектакль ул Гашыйклар тау Илдар Юзеевның Шаллы театрында. Беренче спектакль, шок булган спектакль шул иде. Укыганда, үскәндә әле алай китап укылды инде. Теге программадан тыш әллә ничек укылмады. Иң укый торган чак ул театр училищесына кергәч, одан да уже и хәзерге бүгенге көнгә кадәр бүтән әйберне полностью укыйм. Теге начарын да, яхшысын да, и спектакльләрне тоже вот. Начарга нәрсә кертәсез? Бар бит инде классиклар бар, начар драматургия бар, начар проза бар. Һәм инде гомумән менә кичем буш икән, Мәскәүдәме, Казандамы, мин гел берәр театрга барып спектакль карарга тырышам. Һәр кичне, вот любой кичем буш икән, шалтыратам, сорыйм, берәр входной ясагыз әле зинһар өчен дип, әйбәт спектакль ул, тәкъдим иттеләрме, начармы ул, барам да карыйм. Вот мин ничектер үземне менә кичем буш булса, менә шул спектакльгә кирип карап утырам, рәхәтләнеп. Бу эскапизм понятиесе бар инде, эскапизм, когда дөньядан качу понятиесе. Шул эскапизмның бер төрөдер инде минем. Шуңа күрә театрда үземне бик тыныч хис итәм. Спектакль барышында, гомумән, даже репетиция барышында, вот театр спектакль ошамаса. Ошамаса, минем шундый чыгып китә торган гадәт юкмы? Күптән түгел генә, менә 1 ел эчендә 2 спектакльдан чыгып киттем. Моңа кадәр чыкмыйдым. Что-то булары бик начар булды. Вот 2 спектакльдан чыгып киттем, вот соңгы ел эчендә. Беренче тапкыр аблай чыкмыйдым. Сезнең спектакльләрдән чыгып киткәннәре бармы? Бар, ул бит бүтән кешегә битеп булмый, и һәм ул нормально. Без бит барыбыз да төрле кешеләр, минем фикер белән килешмәүчеләр күптер. Шуңа күрә ул нормально, абсолютно. Бүтәнебез дә бер төрлечә уйлый алмыйбыз. Шуңа күрә ул шуң белән кызыкта инде театр. Үпкәләтми димәк. Юк. Айдар, менә без хәзер бит инде юкка гына Камал театры бинасы янында басып тормыйбыз. Камал театры ул хыял идеме? Ул мин 16-17 дә 11 классны бетердем. Шуңа кадәр әле Шаллыдан тыш авыл ерак киткән юк идем. Казанга бер генә барып килдем, президентский елкага. Шуннан соң Казанга вообще гомумән бармадым. Ул беренчедән Казан теге хыял иде.
вообще жете тұрған жетмей тұрған хыял еді. Һәм инде Камал театрында вообще сүз дә юк. Камал театрында сүз дә юк. Театр училищесына кергәч, спектакльләр карарга йөри идек инде. Шул баскычта утырып, ул ничектер менә теге үземә хыял списогына кертергә дә ничектер курка идем. Ул как будто вообще невозможно иде. Ни коя да Камал коя. Шулай да, чын әйтәм. Ничектер Ярый, Камал яуланды. Камал шын мәгънәсендә яуланды. Хәзер хыялда нәрсә? Ой, хәзер. Нинди бина хәзер. Нинди максат, нинди. Ой. Хәзер хыялда бар минем хыялларым, хәзер максатларым бар. Берсен әлегә әйтмичә торам, берсе әкертеңнән тормышка аша. Әйтеп карыймы? Кино дип әйтмәкче. Ул кино турында менә күп сөйлим инде. Менә әкертеңнән хәзер ул ноктадан кузгалдык. Бик көчле команда белән әкертеңнән эшли башладык һәм Алла берсә бәлки бу елда бәлки башлап та җибәрербез. Шундый планнарыбыз бар, Аллага шөкер. Так, демәк булай, сезгә кул күтәргән өчен сез аннан аерылырга телисез, шулай бу? Юк, тагын бер генә сүз әйтәм дә. Сезгә сүз бик демәк. Тагын бер генә сүз әйтәм дә, бүтән авызымны да ачмыйм. Рөхсәтме? Дәвам итегез инде, дәвам. Менә кара син аңа. Менә әгәр дә мин моның белән берне аңлаттырсам, ул бит аның белән генә сөйләшеп утыра алмас иде. Кара син аңа аның бит тиле дә сөйәк кенә. Ул үз рөхсәте белән хәзер мине аңа бер тындырам. Әгәр дә ул исән калса, син мине утыртырсың. Килешекме? Бер белән шәллеге белән мин үзем сөйләшермен. Так. Мин сезне точно утыртам. Yok kiretin oturtmaz onu, oturtmaz. Tırlama oğlum, oyarıp jibelde, bitti gitti. Kiretin oturtmaz. Ну-ка, шығып кетіңіздер. Шығып кетіңізден бүтініңізді. Тез бүтініңізді. Айдар ничек ял итә? Әйдәгез Камал театрына таба китегән. Минем ничектер уже үз яшемә ничектер ысуллар табылган, ничек башны ял иттерә торган чакларым инде. Ул сәяхәт итү менә 20-дән артык илдә булдым. Йөреп торам, Аллага шөкер, музейларга, төрле илләргә. Икенчедән ял минем өчен ул бик мунча яратам. Казанның бөтен мунчаларына йөрим. Причем общественный мунчалар яратам. Ну вот, монда хәзер әйтеп тормыйм исемнәрен, но шундый теге төрле кешеләр белән танышып. Мунчаларда таныйлармы? Бар, андый чаклар булган бар. Еш түгел, но анда ул мөһим түгел. Ничектер анда бөтенебез бер тигез, шулай сөйләшеп, бер туган кебек. Менә шулай мунчага бик еш йөрим. Вот, һәм инде өченчесе ул балыкка яратам йөрергә. Ул ничектер менә шулай утырып, фикерләр туктый, уйлау туктый. Менә шунда минем өчен ял була инде. Айдар, Камал театрына эләгү Фәрит Бикчентаевта уку белән бәйлеме? Бу ярдәм иттеме? Менә монда килеп эләгергә. Вот турыдан-туры Фәрит абыйга эләгү, Камал театрына эләгү дигән сүз иде инде. Без башта Фәрит абыйга укырга кирмәдек бит, башта безне Рашид Загидуллин җыйды беренче курста. Һәм шулай килеп чыкты. Рашид абый безне ничектер ул Ondan bir konfliktlar bulup ol gitti училищтан һәм без укытучысыз калдык. Һәм инде беренче курсны тәмамлап, Шаллыга, авылларыбызга кайтып киткәндә, икенче елга кем укытачагын әле белмидек. Һәм инде
2009 елда 1 сентябрьда басып тұрабыз Қазан театр училищесында Гелимхан Хадич объявляет бірінші курстан. Кімдір? Фәрит Бекшентаев курсы, екінші курс, екінші курста. Курс жетекшісі Фәрит Бекшентаев. Біздің шок едіңді. Ненде хисләр иде ул вакытта? Шатлык хисе идеме? Юк, біздің дертігі. Бұл розыгрыш ма, бұл шылай нешіктір аңламыша қалды, шок халінде. Фәрит абы енді біздің білән оңа бек зор рахмет, ул бізді ташламады да түгел, ул біздің білән шундай көп вақыт шүғылленді. Һәм инде екінші курста әлі біз ярты елыны біз училищеда шүғыллендік. Һәм инде екінші курсның екінші яртысында Фәрит абый екінші яртысынан актерлық ұсталылық дәріслері Камал театрында узашақ дейді. Һәм инде біз әкіртіңдә мұнда күшә башладық нәшіләйік. Ғұммен Камал театры инде ул Камал театрының ләгуіне, һәм инде ғұммен театр дүниясына шулай ішке кіріп кетуіне ул Фәрит абый белән бәйле. Турыдан тур Фәрит абый белән бәйле, чөнки бірінші әйткән ничектер біз аның белән мен ул сүздән курыкмыйм да, біз ничектер дуслашып киттек әле укыган вакытта. Шул һәм инде беренче теге режиссер китапларын бирүче ул Фәрит абый миңа шәхсән икебез генә менә шулай икебез генә аралашкан вакытлар күп булды. Һәм инде ГИТИСка кирергә әйтүче беренче тоже Фәрит абый. Сез тиз арада бик популяр булып киттегез һәм дан казандыгыз дип әйтсәк тә ялгыш булмас. Шуннан да Айдар Жабаров дип бик горурланып сөйли башладылар. Безнең зыялылар да йолдызлык шире булып алдымы? Мин бит Айдар Жабаров бит гениаль режиссер дигән әйбер. Никтер белмим, миңа ул мен, кстати, аның турында уйладым күп. Миңа ул әйбер гомумән хас түгел. Һәм ГИТИСта бер миңа бик авторитет булган бер укытучым, шул укытучыларның кайбер фразалары гомерлеккә кирип кала. Ул шунда бер сүз әйткән. Ул Золотая алтын битлек маскасының, алтын битлек фестиваленең иң күп маскалары анарда. Юрий Николаевич Бутусов, и без аңа шундыйрак сорау бирдек. Менә сезнең анда ничә 6-7 алтын битлек спектакльләр, иң яхшы спектакльләр зур формада, иң кыйммәтле маскалар инде. Шунда ул әйткән иде. Бер көн үземә рөхсәт итәм куанырга дип. Икенче көнне репетициягә барганда все онытырга кирәк. Аның турында уйласаң, шул фикерләр белән репетициягә килсәң, все профессияны ташларга була дип әйткән иде. Мактаганны, сезне мактаганны яратасызмы? Шәп Айдар әйбәт спектакль чыгардым дисәләр. Анардан түгел, үземне мактаудан рәхәт алмыйм, кешегә рәхәт булды дип шуңа сөйнәм. Ничектер вот теге гомумән әле мин репетициялар мактаганда мин ничектер геләйтәс килә. Юк инде мин нәрсә эшләдем инде. Менә артистларга карагыз, менә бөтенсе артистлар эшләде инде монда. Или художникка карагыз инде матур декорациялар, карашык стильны, элендә музыка анда, Илдар ничек матур ясады дип күчерәсем килә. Шуңа күрә юк әйтүләренә как бы приятно, но күбрәк теге аларга ошаган, аларга рәхәт булды дип шуңа ничектер куанам гына. Тәнкыйтькә алайса. Тәнкыйтькә юк, мин алай укыйм, миңа җибәргәннәрне укып барам, тәнкыйтьләрен бик ничектер трезво карарга тырышам. Кайберләренә ну как бы күз төшерәсең, чөнки карыйсың нинди башка угылдан карыйсың бит инде үз эшеңә, аларның күзлегеннән карыйсың, кайбер чакта килешәсең. Урынлы димәк тәнкыйть. Урынлы тәнкыйть, димәк дөрес, ничектер ул ләгә, ул барыбер син тере кеше булгач, ул синең эмоцияларыңа ләгә, ну значит синдә нәрсәр, значит син тере, значит синдә ниндидер уйлар бара, и килешәсең. Тәнкыйтьне хәтерлисезме?
Мин хәтерлим мәсәлән. Нинди? Иң авыр тәнкыйть неме? Юк, соңгы. Соңгы тәнкыйть неме? Сезне тәнкыйтьләгәнне. Мин тәнкыйтьләгәнне хәтерлим. Әйтә аласызмы? Юк, әйтмим. Ни өчен? Ул күптән түгел генә Мәскәүдә булды. Инде Татарстанга әйләнеп кайтсак, сезнең исем белән нидер шау-шу тудырган спектакль ул Ат карагы булды һәм тәнкыйть күп булды. Сезнең җавап. Ул тәнкыйть тә булмады инде ул. Ничек дип әйтим? Ризасызлык Туфан абыйның пьесасына без ничектер без гомумән теманы үзгәртмәдек. Теманы наоборот ничектер Туфан абый язган, ул бит инде шурда язылган әйберләр анда ничектер приглаженный итеп минем хисләрем инде ул. Может, мин ялгышандыр. Мин теге соңгы инстанция түгел. Ничектер приглаживать итеп язган кебегрәк тоелды миңа. Шуңа күрә ул 82нче елда язылган пьеса. Шуңа күрә инде без шул Туфан абый керткән шул зур темаларны ничектер ачыбаграк, тирәнрәк ачып бирмәкче идек. Шуңа күрә без пьесаны үзебезчә үзгәрттек. Аны шуңа күрә шул ризасызлык тудырды. Ничек Туфан абыйның аңлыйм бүтән фикерләрне дә, миңа әйткән сүзләрен дә аңлыйм, но иң куанычлы ул аларга барысына да спектакль шады. Шуңа как бы шул пьесаны үзгәрткән өчен тәнкыйтьләкте, но бүтән караган кешеләр спектакльне мактадылар, спектакль шады дип әйттеләр. Һәм инде шуңа күрә мин теге аңламыйчарак тәзрәк калдым. Ничек вот шул минем тәнкыйтьләре булды, ә спектакль шады дип үзләре әйттеләр. Шуңа аңламыйчарак калдым инде әзрәк. Но вот шулай. Bizden bu Para yanıp oturdun, indi vaqtın әрәм болады. Аңламадым, бу нинди сүз? Вакытың әрәм. Юк, инде әйтә хәзер сөйләшәбез. Айдар белән эшләү ничегрәк? Яшь режиссерны җитди кабул итәләрме? Кеше талантлы булса, аны бик җитди кабул итәләр һәр вакытта. Кеше талантлы булса, кеше һөнәрен белсә, артистлар өчен инде, әгәр дә режиссер чыннан да үз профессиясын белә икән, талантлы режиссер икән, кызыклы кеше буларак та әйбәт кеше икән, аны инде якын итә труппада, актерлар да, өлкәннәр дә, яшьләр дә. Шуң режиссер аны бүтән сәхнәне күрә белергә тиеш, ишетә белергә тиеш. Ул аны менә тоемлый белергә тиеш, аның интуициясе бик көчле. Аның зауыгы бар, ул шундый стильный зауыгы бар, ул зауыксызлыкны шундый күреп ала. Миңа калса, бу режиссер өчен бик зур сыйфатлар. Аның менә нәрсәдер уйлап чыгара, барыбер менә режиссер буларга, мин инде сәхнәне уйлап килә икенче көнне, сен шаккатасың, бу ничек уйлап чыгардым икән. Һәм Айдарны әйтергә кирәк, миңа калса, иң айрым бер сыйфаты артистларга ничектер каты бәрелми. Ләкин барыбер менә аның белән беренче көннән үк, мәсәлән, материал алына икән, мәсәлән, беренче көнне пьесаны, әсәрне уку дип әйтик, шул көннән, шул секундтан башлап, ул без аның агымына, ул безнең агымга кирип китә. Шуңа күрә туа менә шундый теге шундый сәнгать тандемы туа менә шул мизгелдә үк. Һәм ул менә иң беренче секундтан башлана, беренче старт име, беренче көн. Һәм ахырга кадәр менә шул җимеш туганга кадәр сәхнәдә ул безнең белән һәр вакыт. Һәм әле аннан соң да ничектер барыбер күңелдә, йөрәктә әлбәттә яши. Сез, Айдар, үзегезнең спектакльне тамашачы буларак еш карыйсызмы?
Казанда булганда барырга Киләсез. тырышам. Әйе. Анар үзгәрешләр көтәсезме соң? Мәсәлән, инде урын аша бетмәсә. Бер яраткан, минем өчен яраткан спектаклем бар. Рәшә спектакле ул. Ул бик узун булып чыкты инде. Ул бик узун 4 булып. сәгать. 4 сәгать. Шуннан да спектакльне чыгаргач бер ай килеп, һәр спектакльгә килеп, ничектер очрашып, кыскартырга теләкләребез зур иде. Ул шуннан да спектакль артаягына барды ничек вакыты буенча. Шуңа күрә шундай карарга тырышам, ниндидер замечанияларны әйтергә тырышам. Шул артистларга замечанияларны әйтәм. И без хәзер Нишлибез? сәхнә артына барып, артистларга замечанияларны әйтәбез. Әйдәгез. Тяжело, по-моему, началось, а потом разогнались. Потом разогнались. Сразу ошылганнан ук кол шакмый булай. Шабарга маскамысың дип кенә. Ладно, ярый. Менә сезгә контент. Давайте микрофон. Сразу электригез. Как так? Сез спектакльдә, что ли? Мин кирдем да. Оста? Сез? Бүген ике знак булды миңа. Без штабта идек Госсоветта по Единой России. Сине мактадык инде. Или и сисе туй. Ахырдан турып, мәтәм ике сисе туй булды. Ишенче знак булса, что-то надо делать. Ладно. Сез оста все? Мин. Ярый. Значит, Значит, бергә булырбыз. Сөйләшер сүзләр бар иде просто. Давай, минем да. Ярый. Мин монда курып калыш, Казанда. Все, ярый. И милли күргә барадыр. Ярый, монда шунда. Райлавый. Жарый. Айдар Жабаров дигәч, менә беренче итеп нәрсә, нинди уй килә, нинди фикер килә? Иң беренче эшемдер инде. Тормышмы бу дигән спектакль. Бу безнең өчен шундый ниндидер студент чактагы вакытларны искә төшергән спектакль. Чөнки без ул спектакльдә этюд формасында эшләдек. Һәм шул менән ничектер шундый безнең яхшы гына ансамбль җыелды бер тулкында. Һәм аның нәтиҗәсе без алтын битлеккә номинант булдык. Әйе. Номинант булдык. Әйе. Шуңа күрә ул һаманда бара, һаманда бик уңышлы уза. Аның үз тамашачысы бар һәм без ул спектакльне уйнаганда, менә артист буларак без бик ләззәтләнәбез. Артист халкы шундый бит ул, ләззәтләнү үзең өчен ничектер менә артистларны әйтәләр бит, эгоистлар дип. Шуңа күрә менә ул сиңа да ошагач, син дә яраткач спектакльне һәм тамашачылар белән бергә бер тулкында булу, ул уңыштыр, спектакльнең уңышы дип. Менә минем киләчәгем зур корсаклы, көненә 10 бәлеш ашаучы, күрше мужик хатыннары берлә чүпрәкләр, йомыркалар, утыннар, саламнар, шүпләр өчен сутлашып, талашып яшәүче мин. Күрше былчыра хатыннар берлә маташып былчыранучы мин. Ана, анда тагын мин, ана. Тагын мин. Ана тагын мин. Шул мөгаммәр. Тормышмы бу дигән сөал килде. Фәрит абый, сез бит инде Айдарның остазы. Менә аны күргәч, аның белән теге аралашканнан соң, бу егет яхшы спектакльләр куячак әле дигән фикер кайчан туды? Ул ничектер кинәттән туды ул. Мин аны бик хәтерләмәсәм дә, Айдар үзе бик нык хәтерли. Бу коридорда булган хәл. Мин нишләп аны туктаттым да, әйтәм, Айдар, әйдә әзерлән. Сиңа һич шиксез режиссерга барырга кирәк дип. Беләбез бит инде, татар театрында режиссерлар кирәк.
Әгәр дә һәрбер курстан берәр малаймы, берәр кызмы режиссурага китсә, без берничә елдан бик бай булырык. Менә аны бит инде берникадәр Фәрит Бекчентаевның дәвамчысы дип тә әйтәләр. Менә сез аны күрәсезме үзегезнең дәвамчыгыз буларак? Әле сезгә Аллаһ Тәгалә исәнлек саулык бирсен, күп еллар эшләргә, әмма алай да. Рәхмәт. Ул Айдар бик мөстәкыйль кеше. Шуннан да мөстәкыйльлек минемчә аның менә төп сыйфаты. Ул ничектер дип әйтим. Бер калыпка гына сыя торган кеше түгелме? Юк, анысы әлбәттә шулай, ул режиссер да булмас. Мөстәкыйльлек аның менә инде иҗатында ул төп сыйфат дип әйтер идем. Шуңа күрә ул бик үк теге киңәшләргә колак сала торган кеше түгел. Ул киресенчә эшли ала. Минем үземдә шулай. Ул бит инде һәрдә дәвамчысы, ул минем ярдәмчем дип әйтер идем. Театрның вәкиле. Чөнки ул татар җанлы кеше. Чөнки шуннан да аның диплом эше Гайс Хакыйга мөрәҗәгать итү бу үзе бик зур күрсәткеч. Шуннан соң ул менә Татарстанда күбрәк татар әдәбиятына мөрәҗәгать итә. Американ Еники дисеңме, Гайс Хакый дисеңме, Туфан Минуллин дисеңме. Шуңа күрә бу иң кадерле минемчә безнең өчен. Дәвамчысы күз күрер. Нигә? Ул бит әле бик күп нидә куя, Мәскәүдә куя, Санкт-Петербургта куя. Без күп очракта аны югалтабыз да. Юк, Айдар, куй Айдар. Рук ишетәбез бу куядыр, әлбәттә куя. Шуннан соң Айдар Нурга барып айткан икән, белмим куямы, юкмы, әле белмибез. Без әлбәттә теге җыелып сөйләшәбез. Менә Айдар әйдә син әйт инде планнарыңны менә. Менә бу белмим әле, менә моннан тәкъдим килде, моннан тәкъдим килде, моннан тәкъдим. Шулай бу яшь кеше, яшь режиссер шулай булырга тиештер. Исматулла Фахриевич Гөлзидин Хазратов Кусинов. Псевдонимыгыз буенча Хасан Туфан. Сезне Советлар Союзы Конституциясы буенча 58-нче статья буенча халык дошманы, Советлар Союзы өчен контрреволюцион эшләр алып барганыгыз өчен үлем җәзасына хөкем итәләр. Попробуй выстрелить наверх. Все-таки наверх попробуй. Шу спектакльнең максаты күрсәтергә менә шушы чорның әшәкелекне, шушы чорның явызлыкны һәм ничек авыр иде һәм ничек авыр ул елларда үзенә кеше булып сакларга. Балаларга сәлам белән Хәсән. Поэтик стилендә ясалган спектакльләр безнең сәхнәдә җитеп тормый. Һәм менә шу спектакль бәлки ул ниндидер теге яңа сәхифәне ачып торар безнең театр язмышында. Кабинет әйбәт Худайны. Саут абый, менә Айдар Җабаровның спектакльләре сезнең күңелгә үтеп керәме һәм кайсы ягы белән алдыра ул? Айдар, это высший пилотаж. Бу безнең театрыбызның бәхете өчен туган, тамашачылар бәхете өчен туган егет. Мин аны бик үзем шәхсән бик хөрмәт итәм. Безнең театрда яңа шәхес яшь кенә килеш шундый әйберләр куя. Беркемне куатламый. Мин аның белән шундый туры элемтәдә спектакльдән соң без очрашып сөйләшәбез, киңәшләшәбез. Минем үз теләгемне әйтәм, ашаган җирен әйтәм, ашамаган җирен әйтәм. Ул киңәшләшә, ул тыңлый белә. Ул бар, ул бөтенсен дә тыңлый, үзенчә эшли. Ул көчле режиссер, бу безнең милләтнең байлыгы. Мин аңа сөйләм. Һәр спектакль төрле бер-берсенә охшамаган, әмма алай да спектакльләрне берләштерүче ниндидер уртак як бармы? Менә Айдар Җабаровның уртак ягы. Белмим, аның турында спектакль куйганда уйламыйсың. Аны инде тәнкыйтьчеләр генә, зрительләр генә язганда кая вакыт ишетәм.
менә Айдарның кулы сизелә дип, ул белмим, әле минем теге үзем почеркым белмим барлыкка киләме, юкмы, аны инде тәнкыйтьчеләр генә әйтә ала, кеше кырыйдан гына әйтә ала дип уйлыйм. Үзем турында әйткәндә, ничектер аның турында уйламыйсың, ничектер үзеңчә, ничек синең йөрәгеңә ята, ничек сиңа якын, шулай эшлисең, куясың. Махсус эшләнми бу. Махсус эшләнә, менә сез беренче сорауның беренче бүлегендә әйттегез, махсус эшләнә минем тарафтан спектакльләр бер-берсенә ошамасын иде дип, анысы махсус эшләнә. Анысы яңа форма яки яңа ниндидер методмы, анысы турында эзлим, анысы турында уйлыйм, анысы турында махсус уйлыйм. Менә үз-үзеңне кабатламаска тырышу белән ничек көрәшәсез? Менә эзлим дип әйттегез, нәрсә ул, ничек ул? Шулай ук репетицияларда аңласам, яки ушы кайвакыт үзем дә онытам бу әйберне, әле мин кулландыммы, юкмы дип, артистлар уже әйткәли, бу шундый ход яки шундый әйбер синең бу спектаклеңдә булды дисәләр, все, без сразу туктатабыз һәм алга таба яңа ысуллар эзли башлыйбыз. Сезнең турында бөтен кеше ул яхшы кеше дип әйтә. Әмма яхшы кеше ул бит профессия түгелме? Режиссерлар гадәттә шундый холыксызрак, шундый үзенә күрә бер теге кәефкә карап эш итә торган кешеләр. Менә сез үзегез нинди режиссер? Минем өчен репетицияларда дусларча шулай бергә хезмәт итеп, иң җайлы репетициялар, иң яхшы репетициялар шул очракта гына була. Качан бернинди кычкырыш, акырыш юк, менә дусларча без бергә, ул очракта инде иң рәхәт чаклар. Менә теге ничектер каты әйтеп, сөйләшеп, андый репетицияларны гомумән яратмыйм, һәм андый репетициялар булгандыр инде, андый репетицияларда, но андый репетицияларны туктатып өйгә таралабыз без. Мин андый очракта эшли алмыйм. Бөтен эшегездән канәгатьмесез? Юк, бардыр спектакльләр, кайчан спектакль, ничектер автор бармадымы, но хәзер Татарстанда андый спектакльләр булмады. Татарстанда һәрбер спектаклем ничектер, ул бит инде спектакльне баш белән куймыйсың, ничектер ул бит башта сиңа материалы якын була. Ул ниндидер теманы алып, ул тема өстендә эшлисең. Шуңа күрә Татарстандагы спектакльләр темалары якын иде, үзем сайлаган темалар. Мәскәүдә театрны әйтмим, бер спектакль Мәскәү театрында чыгарганда автор миңа энергетикасы буенча туры килмәде. Артистлар энергетика буенча якын булырга тиешме? Абсолютно. Это 100%. Хәзер тоже еш кына әле эшләп җибәргәндә, беренче спектакльләрем современникта куйганда, мин аны бик авыр кичерә идем. Беренче спектакльләрдә күп артистлар спектакльдә 14 артист булдымы, Галина Борисовна Волчек чакыргач, һәм инде баш рольне башкаручы артист, берничектә вот бармый контактка, бармый берничектә ул үзе теге известный инде, күп киноларда төшә. Вот бармый, вот минем тәкъдим иткән әйберләрне аңа материал ошамый. Ул башта ук әйтте, бу материал миңа якын түгел, мин алгач, ул бит инде барырга тиеш. Бармый. Һәм мин Сергей Васильевич Жнавачка шалтыратып, мин педагог шулай аңлатып, нәрсә эшләргә дип киңәш сорадым. Нормально, ул әйбәт, ул нормально, что әле премьерага 3 ай кала, теге премьера алдыннан түгел. Һәм шундый артистлар белән лучше расставаться. Лучше аерылышырга, дуслар булып әрләшмичә, шуңа күрә мин шалтыраттым, очраштык. Иртә белән, әгәр дә сезгә якын түгел икән, безнең эшебез бармый дип аңлаттым, ул рәхмәтләр генә әйтте. Без шуңа күрә дуслар булып калдык. Ул беренче хәл шундый булды. Аннары Мхатчевга бардым, шундый хәл кабатланды. Һәм шул әйбердән башта ничектер курка идем, ничек инде артистлар белән аерылышабыз.
ул оказывается нормально. Лучше бармаса, лучше айрылырга, анда теләүче артистлар күп, лучше вот, теләүче артист белән эшләү рәхәтрәк һәм продуктивнее. По традиции мы в торжественной обстановке вручаем премии деятелям искусства, которые посвятили свой талант, знания, опыт подрастающим поколениям, а также премии молодым мастерам, чей творческий путь уже принес значимый результат. В их числе режиссер Айдар Талгатович Забаров, продолжатель традиции отечественного психологического театра. Он практически сразу завоевал признание и зрителей, и именитых коллег. Его дипломный спектакль получил 6 номинаций на премию «Золотая маска» и положил начало поистине триумфальному шествию его постановок по самым престижным театральным площадкам. Он озарен истинным талантом, огромным трудолюбием и безграничной любовью к родной стране и к нашим людям. Поздравляю всех с присуждением заслуженных премий и желаю больших творческих успехов, новых свершений и всего самого доброго. Благодарю вас за внимание. Указом президента Российской Федерации присуждены премии для молодых деятелей культуры за 2022 год и присвоено почетное звание лауреата премии президента Российской Федерации за вклад в развитие отечественного театрального искусства Забарову Айдару Талгатовичу, режиссеру. Айдар Жабаровны аны безнең Татарстанда гына түгел, Россиядә бик югары бәялиләр һәм президентыбыз да аңа дәүләт премиясе тапшырды. Айдар Жабаров үзенең иҗади потенциалын Татарстанда ничек күрсәтә? Без Айдар белән бик күп эшлибез, режиссер белән кебек түгел, ул бик талантлы оештыручы. Һәм минем өчен иң беренче Айдар ул бик тирән кеше. Аның үз фикерләре бар. Һәм бу аның белән эшләргә җиңел түгел. Вот шуннан әйтеп, ул бик үссезле кеше, бик ирекле кеше. Ләкин үссезлелек ул начар сыйфат минемчә түгел. Айдарның үзенчәлеге бар, ул бик максатчан кеше. Шундый кешеләргә безнең Татарстанда эшләргә рәхәт булу минем өчен ул бик зур дәрәҗә һәм мин горурланып шундый кешеләр турында әйтәм. Алар монда калалар, алар монда эшлиләр. Алар үз республиканы яраталар, үз дәүләтне яраталар, үз Россияны яраталар. Шуңа күрә шундый кешеләр белән без, иҗат кешеләр белән без горурланырга тиеш. Алар безнең иң зур байлык. Раул абый, Айдар Жабаровны ничегрәк бәялисез? Мин аны беренче спектакльләрен карагач ук бик төпле, ышанычлы, өметле иҗат кешесе итеп күрдем. Ул миңа спектакльләр белән дә ошады. Һәм ул кеше буларак үзе дә бик ягымлы, бик сөйкемле, укымышлы. Ул татарның әдәбиятында белә, шигъриятында белә. Шуңа күрә төпле егет дип атар идем. Мин әлбәттә кенә яшьрәк булмадым, бер дә катнашырга туры килмәде. Яңа режиссер белән эшләү үзе бер кызык бит. Минем эшкә килеп киткән иде, ул соңрак килеп эләкте. Ләкин менә былтыр Тукайның туган көнендә опера театрында Тукай Казанга кайтты дип аталам, Казанга Тукай кайттымы, спектакль күрсәттеләр. Шул хәтле
миңа ошады ул. Биткәндә мин җылап җибәрдем. Ул бик зур эш. Һәр төрле мөхәррирләр милләтебез үлгән вә яки йоклаган дип язалар. Чынлыкта милләтебез үлгән үкме, әллә йоклаган гынамы? Әгәр йоклаган булса, дөнья көпчәгенең бу кадәр дөбердәп әйләнүенә вә башка милләтләрнең әллә нинди каты вә йөрәк яргыч тавышлауларына уянырга кирәк иде. Бүтән көтепханәләрне, матбугатларны, гәзитләрне ябып бетерсәләр, бүгеннән үк яңа киемнәремне җыртып ташлап ялан аяк чыгып йөгерешәкмен. Бер тәкъдир, милләтебез үлгән булса, без ул үлгән милләтне бер кәгазь кисәге булган гәзитләр шытырдатып уята алырбызмы? Хушыннан ничек китерик? Әйдәгез без бу милләткә әдәбият гөл сулары сибик. Газета мәрвәһәләре илә йомшак җил истерик, һәм авызына иттихад вә иттифак сулары салыйк. Тамам күзләре ачылсын, дүрт ягына карансын, гакылын җыйсын. Вә шундый соң бу вагазларны сөйлик, и бишара милләт, син ул иптәшләреңнән курыкма, аларның хәленә исең китмәсен, алар күргәннәрне күрсәң, алар ишеткәннәрне ишетсәң, алар белгәннәрне белсәң, син дә шул дәрәҗәгә менә аласың. Бәс безнең милләт үлмәгәндә, йокламаганда, хушыгына киткән, мәсхүр рәвешләр илә хушына китерсәк, дуст кем, дошман кем, милләт үзе айырыр. Сез кем буласың шул хәтле? Сен ул апуш мин булам инде. Габдулла Тукаев. Сезнең Айдар белән нинди уртак җимешләрегез бар? Бәлки аның нидер үзенчәлекле ягын искә төшерә алырсыз. Беренчедән ул гел шундый лахматый прическа белән килә. Видимо, аның теге уже локаторлар радиостанцияга ниндидер киләнә. Һәм ул менә булай итеп утыра. Всё, хәзер. Так, син монда, всё. Да. Юк. Карый. Уйлый. Бүтән дөнья тыныч бу вакытта. Һәм менә шул процесска карап, үзең ниндидер икенче төрле динамикада эшли башлыйсың. Ул сине икенче төрле дөньяга чумдыра. Аның, мне кажется, бик депрессивный моментлар да бар. Менә теге вакыт бик тыгыз, декорациялар юк. Ул бит инде безнең эш процессы, ул бит бүтән механизмларда режиссер булып була алмый, директор булып алмый. Һәм андый процесслар аны миңа калса әзрәк кенә ничек дип әйтим, сбивает с толку дип әйтимме. Һәм менә аның бар үз матрицасы, ничек эш булырга тиеш, ничек процесс булырга тиеш. Һәм бер генә момент аның менә ул дигәндәй аныңча булмаса, ул юк дип әйтергә дә может. Юк, менә ул бик кире. Ул кире. Менә бит начар гадәтен таптык. Ул бик әйбәт гадәт. Әгәр дә син кире булмасаң, безнең профессиядә ничек максатларга ирешергә була? Юк. Ул упертый шундый. Без инде әйтеп киттек, бер театрга беркетелмәгән режиссерсыз, шундый ирекле иҗатчы. Камалдан тыш кая куйдыгыз, нәрсә куйдыгыз, нинди спектакльләр? Ул театрдан тыш инде, ул спектакльдә дип әйтеп булмый инде. Ничектер Ирада Хафизяновна беренче чакырып алды. Былтыр 26 апрель көнне Тукай премия лауреатларына, Габдулла Тукайның туган көнендә инде шул Тукайга багышлап спектакль эшләдек. Ул теге массовый мероприятие дип әйтәләр инде. Шуннан соң Сабан туйга чакырдылар. Сабан туйны Казанның иң зур Сабан туйны эшләргә
тәкъдим иттеләр. Прологны. Без анда инде полностью как бы фикердән Рүзәл белән уйлап чыгарып, Гүзәл Сагитова вот чакырып алды. Алар инде тәкъдим иттеләр Илсур Раисович белән мэрия Казани. Шул аннары китте Дни культуры Татарстана в Москве. Менә шулай былтыр бер 3-4 зур гына проектлар, зур гына шундый күләмле массовый мероприятиялар эшләнде. Гомумән планнарыгыз турында сез тормышыгызны ничегрәк күрәсез? Менә сезнең хәзерге вакытта сез бер нинди театрга да бәйләнмәгән иҗатчы, шулай бит? Әйе. Менә алга таба ниләр булыр? Бик күп кеше курка инде, Айдар Мәскәүгә китеп бармаса ярар иде дип. Мәскәүдә беренче чиратта мин ГИТИСта укытам. Укытырга калдырдылар мине. Хәзер аспирантурага, башта аспирантурага чакырдылар, хәзер перевелся ассистентуру стажировки, ул инде после высшее образование, чтобы мин мог преподавать в ВУЗе актерлык осталыгы, режиссураны. Шуннан соң Галина Борисовна Волчек современникка чакырды. Аннары МХАТ Чеховда спектакль чыгардым, Вахтангов театрында спектакль чыгардым. Менә күптән түгел декабрьдә Ленсовета Питерда инде тоже зур театрда, зур сәхнәдә Ленсоветда Толстойның романы буенча Воскресенье спектаклен чыгардым. Анда инде ул икенче спектакль иде. 19 елда беренче тапкырында чыгарган идем. Менә Питер белән ничектер шул театр белән дуслашып киттек. Һәм шунда ничектер уже дуслар да бар кебек, шунда эшләргә рәхәт Питерда бер. Бик күләмле эш, Айдар бер генә. Ничек өлгерә ул бөтенесенә дә? Самолетлар йөреп тора. Самолетлар йөри. Мин аны әйткән бар, юлчыннан шулай Казанда эшләгәндә, мин ничектер Мәскәүгә теге отстранённы карыйм. И отстранён карагач төрле уйлар килә башлый Мәскәү спектакле турында. Ә Мәскәүдә эшләгәндә ничектер Казанга ерактан карый башлыйсың һәм ерактан карагач ниндидер дөрес уйлар килә башлый. Ничектер шундый, һәм менә шундый ниндидер энергообмен бара. Менә шул энергообмен миңа ничектер көч биреп тора. Шуңа күрә әлегә вот ничә 32 яшымда әлегә бер кайда теге төпләнеп, менә шулай төрле театрларда, беренче чиратта инде Камал театрында шулай эшлисем килә. Шунардан ничектер тәм табам.